Татарстан китап нәшриятендә татар гаиләсе дип исемләнгән китап дөнья күрде. Әлеге басмада гаиләнең төп төшенчәләре, гореф-гадәтләре, йолалар турында бәян ителә. Тулырак алдагы язмада. Жер йөзендә кайбер мәгълүматлар белән караганда 2000-гә якын төрле халык яши. Һәм һәрбер халыкның үзенең традицияләре, үзенең гореф-гадәтләре, йолалары бар. Татар халкында илкедән сакланып килгән гореф-гадәтләре, йолалары бар. Һәм алар күбесе гаилә белән бәйле. Менә бу китабыбызда безнең татар гаиләсе аның гореф-гадәтләре дип атала. Бу китап фәнни тикшеренү материалларына таянып, әдәби тел белән язылган шундай презентацион китап булып тора. Гаилә эчендә балалар белән, әти-әниләр белән мөнәсәбәт турында. Йорт, татар йортлары, алардагы яшәү рәвеше һәм элеккедән сакланып килгән яшәү рәвешенә бәйле гореф-гадәтләр турында бара. Гаиләдә бит инде иң зур бәйрәм ул туй бәйрәме, никахлашу бәйрәме. Һәм менә шушы никах ничек уздырырга, әти-әни гомумән үз баласын ничек олы тормышка әзерләргә тиеш. Яшь гаилә барлыкка килгәчтен ям өстенә ям өстәп аның балалар туа. Һәм менә бу балага нинди исем кушарга, нинди мәгънәле исем табырга. Әти-әни белән бала мөнәсәбәтләре, тәрбияләү ысуллары, төрле буыннар, әби-бабайлар, әти-әниләр, балалар һәм алар арасында үзара мөнәсәбәт турында. Бу китап масса күләм мәгълүмат чаралары федераль грантына бастырылды.